Әссәләмү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ! Хөрмәтле мөселман вә мөслимә кардәшләрем! Менә Рамазан ае тагын инде тәмам булды. Без үзебезнең тоткан рузаларыбызны Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә шушы изге айда багышлап, бөтен җаннарыбызны, тәннәребезне тапшырырга ашыктык. Әмма дә ләкин Аллаһы Тәгаләнең бәрәкәте әле бөтенләй китеп бетмәде. Шушы изге Рамазан аеның Кечкенә генә бер бәрәкәте калды. Ул бәрәкәт изге Шәүвәл ае дип атала. Пәйгамбәребез Мухаммәд салләллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, Мән сама ситтәтә мин Шәүвәл, кем ди алты көн Шәүвәл аенда руза тоткан булса, бу кешегә бер ел руза тоткан кадәр әҗере булыр дигән. Шушы Рамазан аеның койрыгы матур иттереп кенә килә торган изге Шәүвәлне дә кулланып алыйк әле. Алты көн рузасын тотып, тагы бер ел уразалы булган әҗергә ирешергә ашыгыйк. Әссәләмү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ.